районы традиция буенча безнең бүген район һәм шәһәр мәдәният сараенда каз өмәсе уза. Бу каз өмәсендә безнең 7 авыл катнаша. Каз итләреннән, каз йоннан мендәрләр, каз канатлары, каз мониторган канатлар, шулай ук каз ризыгыннан пешерелгән ризыклар белән бүген безнең авыл мәдәният йортлары безнең күргәзмә белән килделәр. Ярминкә бик бай булды. Азнакайлар авыл халкы җитештергән товарларны яратып сатып алдылар. Ел сайын 150-100 баш каз үстерәбез. Өмәләр үткәреп куябыз. Һәрвакыт казлары бик кызык үсәләр. Суда күл бар безнең авылда. Еллар каз асрыйбыз. Елда 20-30 асрыйбыз. Менә казларыбыз бик уңа. 4 кило, 5 кило була. Аларның майларын алабыз. Майын тәрифләр майларга. Электән безнең әби бабаларыбыз, инде әбиләребез казларга шулай дигәшкәй дип эндәшәләр иде. Без менә шул йола буенча шул традиция белән дигәшкәйләр командасы. Казларыбыз өйдә, корот башында яда шулай чыгаралар инде. Бәпкәләрне инде. Бәпкәләр чыгар вакыт җиткәч инде аның тавышланма дип, бәпкәләр нишләмәсеннәр дип, томаламасыннар дип шулай әйтә үстердек без бәпкәләрне. Күңелле кыз кирәк. Ни эшкәсең ул кирәк? Казларым йылтырга. Каз йылтыргач ни була? Йортка килен шул була. Таңнак буйларында үскән симез матур кыз-кызлары. Бүген җиңү яуларга дип килде. Тәвәккәл кызлары. Моктаны görгән кешеләрне бүтәкәләр дип йөртәләр. Әмма ләкин бу сүз безнең командага кагылмый.